Тырышып хезмәт итмәсәң, теләсә кайсы талантны да юкка чыгарырга була. Шуңадыр бәлки татар милләтендә талантлы шәхесләр аеруча күп. Табигатьтән бирелгән сәләтне алар җиң сызганып, фидакарьләрчә хезмәт итеп үстерә. Галиәскәр Камал театры артисты Айдар Хафизов та шундыйларның берсе. Кечкенәдән үк хезмәт белән тәрбияләнгән һәм гомере буе яраткан һөнәренә тугры булып яшәгән ул. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстан Республикасының халык артисты Айдар Садри улы Хафизов. Кішкенеден шулай өсілген, көресің, мен бик ізденушен кіші. Шул болашақтан тәрбиеден келейін. Өзіңе нешік сен жол аласың, нешік етесің, шуға келейін. Мен нәрсеге тұтынсам да, кішкенегіне рөл болсын ол, зор рөл болсын ол. Мен оңа нендей тәжірибем болса да, жауаплылық хисі. Жауаплылық хисі. Сен аны эшләргә тиеш. Һәр гамәле өчен зур җаваплылык тоеп яшәүче гаҗәеп тырыш кеше ул. Нинди генә хезмәткә алынмасын, яратып эшли һәм җиренә җиткереп. Менә мин хәзер аптырыйм, хәзерге балачак белән безнең балачакны чагыштыру мөмкин түгел. Безнең балачакта ук вазифаларыбыз бар иде. Нәрсәгә синең көчең җитә, нәрсәгә син булдыра аласың, булмаганны булдырырга тырышасың. Син шуны эшләргә тиеш. Айдар Хафизов 1943 елның 20 маенда Битрәш районы Күн авылында туган. Кечкенәдән хезмәт белән тәрбияләнә. Мәктәптә укыган чагында ук көтү көтеп акча эшли. Авылда балта осталары да сезон белән исәпләсәк, менә бу көтүчеләр алган кадәр хезмәткә калмыйлар иде. Ул иске акча белән булса да 1200 тәңкә аның акчасы бар иде сезонга. Балачактан җаваплылыкны үз истебезгә алып, уйлап, нәрсәдер эшләргә тырышу, менә бу ул шулай тәрбияләнгән. Мин эшсез тора алмыйм. Нәрсә булса да мин үземә шөгыль табам. Казанга килеп, Тульский булмады, Шуйский 25-ке 25 хромка гармун сатып алып кайттым. Ә минем уйнадым тәлән гармуннарда инде 4 яшымнан. Казан театр училищесын тәмамлый, артист булганчы төрле урыннарда эшли. Ленин исемендәге мәдәният сараенда режиссер, Курчак театрында администратор, филармониядә нәфис сүз остасы. Галиәскәр Камал театрына килүенә дә 40 елдан артык вакыт узган. Төрле яшьтәге һәм характердагы тормышчан образлар иҗат ителгән. Сәхнә телен минем иң яраткан, иң сөйгән эшем, шөгылем гомер буе моны укытты, бу орлыкларны салды миңа Габдулла Шамуков. Ул шул хәтле әдәбиятны белә иде. Бүтән шагыйрьләр белән ул шул хәтле язучылар белән элемтәдә үзе бит Пет институт битергән, защищаться иткән кеше, ул бит галим кеше. Әнә шундый биек шәхесләрдә белем алгач, аларның шәхси үрнәгендә тәрбияләнгәч, ничек инде аларга охшарга тырышмыйсың ди актер. Укыган елларны ул сагынып искә ала. Менә беренче айлардан алып мин галеркага кергән менә утырам да. Бит параллель сәхнәдә бара репетициялар, чыга торган. Әле башланганы, аның репетиция бара, репетиционный залда. Мин галеркадан карыйм репетициялар. Мин беләм, ничек ул заманда спектакль ничек куелды. Бүген дә хәтерлим. Нинди режиссер ничек эшләде, ничек эшли, артистлар ничек спектакль туа. Миңа нәрсә кызык иде. Мин шушы әйберне йотып һәм саныйм, иң зур мәктәбем минем менә шул булган. Уларда техника, уларда корал. Японларга оттырган шикелле буларга да оттырыбыз микәнни инде. Рус патшасының җиңелүе
Көн кебек ачык, Нурвали Самкаевич. Кешене гомер буе китаплар зата бара. Белем, тәрбия чыганага. Китаплардан башка тормышымны күз алдыма да китермим ди артист. Укымыйча булмыйм, бүгенге көндә дә укыйм. Дөнья классиксын, рус классиксын, татар классиксын. Безнең заманда бу бик кирәк әйбер иде. Онсыз булмый, онсыз син үсә алмыйсың. Дистеләгән рольләр, һәрберсе үзенчә якын, хәтергә уелып калган. Берәр сәбәп табып, яисә сәбәпсез килмичә калса, Мин һич оныта алмыйм менә шул. Әникилдәге әнинең төпчек улын Сәйярны беренче уйнаган роль. Бүген дә мин ул да бик якын. Шуннан соң мин һич инде соңгы әле күптән түгел уйнаган, төшеп калган репертуардан чыккан Курчак туендагы әйбит. Ул бит уңай образларны, ул нигрәк искәре образларны уйнау. Анда мөмкинлек зуррак, әгәр дә син аны эзләсәң. Мәхмүд Хәсәновның язгы ачаган романына нигезләнгән телевизион спектаклендә аеруча сагынып искә ала. Анда ул төп рольне, Иргали ролен башкарган. Анда бит бүтән театр артистлары төште. И шул вакытта ул бик зур сүзләр әйтте. Миңа уңайсыз булып китте. Укырчымы шушы ниләрне әйтәм. Барыбыз да уйнадык бит инде әйбәт, ни дип инде шулай дип Шиязов идем. Барыгыз да уйнадыгыз шул дип, тып-тын утыр артистлар әйтә. Ә син яшәдең. Иң зур бәһа миңа шул булды. Чит ил әдәбиятын, тарихны шул кадәр бирелеп, нитеп укый Айдар. Ул үзенең безнең арада тырышлыгы белән аерылып тора иде. Һәм әлбәттә аның баянда уйнавы, ул инде безнең группабызның бер бизәге иде шикелле. Һәм гомумән тормышта Айдар Хафизов ул бик тырыш кеше. Ул нәрсәгә эшләр? Ул авылда ис алып чыкты. Анда тора. Менә инде хәзер бөтенебезне көнләштереп, кызыктырып, ул инде умарта асрый башлаган. Тагын әллә нәрсәләр. Ул кортларның эшләгәненә карап күзгә яшьләр килә. Алар нинди хезмәт сөючеләр алар, ни хәтле тырыш хезмәт итә торган диләр. Шутла, нигә тик утырасың, 27-30 ел чамасы ышкыйсың булар бу театр гармоны, шулай. Әле тагын күп еллар эшләргә насыйп булсын. Ләйсен Хаҗиева, Татарлар, Казан. Россия төбәк